Хәлләрең ничек диеп, әни сорый. Bir gün kalmый хәлемне белмичә. Шатлыгымны тоеп яши ул. Кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием бәгърем, нинди олы зат син? Нинди рәхәт әни диюе? Әни дип сорау биргән чакта, шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала инде. Көн-төн уйлый йөрәк пәрәсен. Исән сау гына булыгыз диеп, тели укый дугасын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дип авыр чакларда. Рәхмәт әни, шиксез рәхмәтлемен. Әлдә син бар әле дөньяда. Куанышым, шатлык таянышым, сердәшем син, якын дустымын. Яшә әни, яшә җир йөзендә. Якын кешем булып кал.